Тормыш кайчак бәхетне өйеп бирә, ләкин бер мизгелдә генә ул бәхетне югалтканыңны тоймый да калырга мөмкинсең. Бүгенге героиням беренче очракта да, икенче очракта да бик күп тапкыр булып караган. Язмыш аны төрлечә сынаган, ләкин ул язмышыннан көчлерәк булган дип саныйм мин. Сез ТМТВ телеканалында сөйләшергә кирәк тапшыруын карыйсыз. Минем исемем Лилия Кадырова, ә бездә бүген кунакта танылган блогер, бәхетле әни һәм бизнес-вумен Миләүшә Зарипова булыр. Исәнмесез, Миләүшә? Исәнмесез, Лилия. Әйдәгез, бүгенге танышуыбызны без бит әле беренче тапкыр гына очрашабыз әлеге студияда. Сезгә шундый чәчәк бәйләме бүләк итүдән башлыйсы килә. Ой, бик зур рәхмәт. Сезнең матур тормышыгызга тагын да ямьләп, матурлап җибәрергә чәчкә букетін бездән кабул итеп алыгыз. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә, бүгенге чакыруны бик тиз кабул итеп, бернинди икеләнүләрсез, тиз генә килеп җитүегез өчен. Сез тормышта шундый карарларга тиз киләсезме? Әйе, бик тиз. Сез узак казынмыйсыз үзегездә? Юк, юк. Әйткәннәр икән, барам, чакыралар икән, барам, нитмим алай дигән. Сезнең бәлки менә шулай уңыш серегез дә шуңардадыр. Бәлки шулайдыр, теге артык уйлап, артык аннан соң эшләр алга китмәскә дә мөмкин. Монда тиз генә уйладың, эшләдең и алга барасың. Сез чыннан да бик сокландыра торган кеше. Минем танышкан саен, һәр адым саен үземә яңалык ачам, чөнки сезнең һәр тормышыгызның һәр этабы ниндидер бер бәләкәй генә җиңү кебек. Үзегезгә дә шулай тоеламы? Әйе. Бала чактан башланган сынаулар, ләкин сез аларны ничектер сынау итеп тә түгел, ничектер гади итеп кабул иттегез дип әйтимме соң? Мин һәр вакытта мин үзем максат куеп яшәдем. Шул максатларга һәр вакытта ирешеп барырга тырыштым. Менә ничек булса да, мин ул максатка ирешергә дигән белән алдыма куеп, шушы девизым ул минем. Менә шулай итеп яшим. Бүгенге көндә дә шулай яшим. Һәм менә иң шатландырганы һәм сокландырганы хәзер бит инде бигрәк тә менә безне дөрес тәрбияләмәгәннәр, безгә нидер комплексларны әти-әни сеңдергән дигән шундый әйберләр еш укырга туры килә. Ә менә сезнең очракта янәшәдә әти дә юк, әни дә юк. Алар бар, ләкин алар сезнең белән түгел, ләкин ниндидер үпкә булмаган. Бу да нигезнең дөрес тәрбиясе булды микән? Ничек уйлыйсыз? Әлбәттә инде, әбиемнең дә тәрбиясе булгандыр. Ни өчен дисәң, әбием мине теге бик иркәләп үстермәде ул. Мин әлдә рәхмәтлемен. Ул усал иде, бер әйтсә әйтә иде. Ул акырып татырга может инде теге төрлечә. Шуңа күрә мин рәхмәтлемен. Үземнең эшләремне мин үзем әби бер генә карый, ул даже кычкырмый иде миңа. Аның күзеннән карап, мин уже нәрсә эшләргә кирәк икәнен белә идем. Минем үземнең бүленгән эшләрем, нәрсә элек бит инде утын ташу, су ташу, анда идән җыю бит инде, көл белән ышкып, ул вакытны теге бүрәнә йортлар бит инде. Әбием мине эшләп, тәрбияләп үстерде. Менә ул вакыт начу килә иде инде ул. Менә эшләтә, күрше кызы гулять итә, ә мин теге урамда уйнап йөри, ә мин эшлим. Ул вакыт начу килә, бүгенге көндә бик рәхмәтлемен әбиемә. Шулай итеп мин үстергәненә. Ә сезнең менә тамашачылар өчен инде күпләр беләдер сезнең тарихны. Әтиегез белән әниегез аерылышканнан соң, әниегез күрше авылда яшисез, әбиегез белән үзегезнең авылда каласыз. Ә менә ул вакытта юк име әни янына барып яшәү дигән теләк? Юк, әни үзе килеп йөри торган иде, былай барып яшәү дигән теләк юк иде, юк. Мин нигәдер теге әби мине 1 яшьтән үстергәчтер инде ул. Әби теге якын, мин әнине якын дип әйтмим, теге якын түгел дип әйтә алмыйм инде. Барыбер әби белән үскәч мин әби янында гел булдым. Әни янына теге бару теләге юк. Әни килеп йөри иде ул теге периодически. Сезгә бик якын кеше иде инде. Әйе. Һәм менә әби яныннан чыгып киттегез башкалага. Ничегрәк булды ул этап тормышта? Минем зур хыялым укырга кереп, шул укытучы булып, кире авылга кайтып, укытучы булып эшләү иде. Авылда әле егетегез калган вакытта? Авылда егетем, авылга обязательно кайтам дигән хыял белән яшәдем. Да бар инде. Шулай итеп, укырга беренче елны мин кирә алмадым. Ул вакытны бит инде авылга кире кайту ул позор санала, кире кайтмадым. Мин кулинарияга документларымны биреп, училищега инде, шушы кулинария училищесында 1 ел укыдым. Бары теге укытучы хыялы башымда бар иде инде. И параллельно университетка подготовительный курсларга йөрдем. Татар теле укытучысы булырга бит, я начальник класс укытучысы, неважно, главный укытучы. Әйе, ул өтен авылда зур дәрәҗә. Авылны нишләп шундый хыял булды икән? Беләсеңме нәрсәдән ул бара?
Мин авылда үскәндә, мин үзем эшләдем, доярка булып. Шөгендер аладырык басуда бер үзем эшли торган идем. Әйе, бака яфрагы, кычытканнар җыеп сдавать итә идем име. Авылда миннән көләләр иде. Мин әйтә идем, менә укып бетерим әле, кайтырмын мин дә укытучы булып, матур киемнәремне киеп, мин дә укытучы булам дип әйтә идем. Менә мине ул шуңа күрә зур хыял. Әйе, балачактан килгән хыял. Институтка кереп укый башладым. Институтка кереп укыдыгыз, беренче курс, икенче курс, өченче курс барса да яхшы, тормыш җайланып китте дигәндә генә сезнең белән килеп чыга менә бу коточкыч авария. Әлеге аварияның этапларын инде сезнең күп сөйләгәнегез бар. Минем нинди генә сорау бирәсем килә. Менә шушы көчле сынаулардан соң креслога утырырга кирәк дигән фикер белән килешү ничек бирелде? 5 ел кабул итмәдем мин. Вот. 5 ел кабул итмәдем, шуннан 5 елдан соң институтларны бетергәч инде мин инде юридическийны бетердем, икенче красный диплом алдым мин. Уже теге башаңлы инде басма яшагымны. Үзгәреш юк бит инде, хотя бик каты заниматься итәм иртәдән кичкә хәтлем. Шул бер көнне шул революцион центрдан кайттым да, чәй эчеп утырам өйдә инде. Бер үзем генә инде чәй эчеп утырам. Томографиягә язылдым. Томография барып кайттым, ул вакытта стационар телефон. Барып кайттым, томографияны алып кайттым. Врач язып бирде, мин аңладым, что үзгәреш юк, хуже. Мин анда күрсәтмәдем, мин тиз генә җыендым да, такси белән кайтып киттем. Кайттым өйгә. Кайттым, томографияларны ачтым, карыйм. Анда уже син врач булып бетәсең, үзеңнең томография нәрсә икәнен мин уже теге чагыштырам, минем хуже. Шуңа менә шулай чәй эчеп утырам, стаканны бәреп баттым да стенага, мишелканы акырып җыладым. Мишелканы аңладым, что мин аякка басмыйм. Все, мин коляскада гомерлеккә яшәргә тиеш. Шунда мин үземә сорау бирәм. Миләүшә, нишлисең? Мин ул көнне үземә кул салырга дип уйладым инде. Ничек итеп? Белмим. Шуннан әбием килеп баса каршыма инде. Әбием нәрсә дип әйтерсең? Әби бит белмим. Ул хәзер мине шулай үле гәүдәмне алып кайтып күмерме? Шулай итеп тынычландым. Күршеләр дә стеналарны шакыдылар инде, нишел аңламыйлар ахырсы инде. Минем бик каты истерика булды инде, бер ярты сәгать. Шуннан мин тынычландым да, юк, мәйтәм, Миләүшә, син яшәргә тиеш үземә. Мин мәйтәм, значит, коляскада яшәп, мин бүтән кешегә күрсәтәчәкмен, коляскада яшәргә була дигән сүзне үземә шул көнне девиз итеп куйдым. Все, шуннан соң китте инде тормыш, теге коляскада дәвам итү уже ничек итеп, дальше яшәргә, кайда барырга, кайда эшкә урнашырга, 2 высшее образование, 3-нчесе кулинария. Шулай итеп уйлый башладым. И ул вакытны минем абый белән конфликт килеп чыкты инде, абыйны шушы алар квартира алганнар иде инде, шул 3 бүлмәле квартирада мин аларны судка бирдем. Мәйтәм, миңа 1 бүлмә алыгыз, мин монда тормыйм. Потому что безнең беренче хатын белән конфликт бара иде инде. Шуңа абыйны судка биреп, абыем миңа 1 бүлмәле шушы квартира бүлмә коммуналка алып бирде. Коммуналкада яшәүләр шулай ук бик яхшыдан түгел дип беләм инде мин. Әйе, коммуналкада тоже мин анда потом күчкәч кенә белдем. Мин анда 11-12-нче, мин белмим ничәнче кеше булганмын инде. Теге күрше хатын бөтен кешене выживать ятырган булган инде, чыгарып җибәрә торган булган. Но минем барага урыным юк ия. Мин инде үзем дә усал идем уже, тормыш теге ирәткәндер инде, һаман теге Худай Тәгалә ул һаман авырлыклар биреп барды. Мин рәхмәтлеме Худай Тәгаләмә? Әлдә ул шулай авырлыклар биреп барды, мин ул авырлыкларны җиңеп бардым. Шуңа күрә мин ул хатыннан курыкмадым. Мин анда яшәдем, ничек итсәм иттем, эш таптым. Шул коммуналка, ул беләсезме, ул коммуналка бик иске генә булса да, бик ни булса да, минем бүлмәм бик матур үземә. Менә киң сулап, шулай эш эзли башладым. Яшим мәйтәм, тырышмашам. Алга таба да шулай барачакмын дип үземә сүз куйдым шунда да инде. Вот шулай итеп грузоперевозкаларга урнашып, шулай итеп 2 ай эшләп, аннан мин үзем эшли башладым. Шул бу как раз 1000 еллык Казанның 1000 еллыгында булды шушы. Мин үземә терәү эзләмәдем, мин күпләргә үземә терәк. Яшәү рәхәт миңа, чөнки беләм, кемгәдер мин әле бик кирәк. Яралмаганбыз без зарланырга, без яралган бары
бақыт шатлық нуры таратырған. Менә сез эшкә урнашасыз, алай гына түгел, анда ниндидер өстәмә акча эшләү юлларын табасыз. Аннан соң үзегез инде бизнес итеп оформить итәсезме, үзегезгә рәсмиләштерәсез. Яңадан эшли башлыйсыз һәм очратасыз үзегезнең беренче ирегезне, тормыш иптәшегезне, һәм очрашу башланды, сез бергә яши башладыгыз, ләкин ирегез бала табуга каршы дип белдерә. Сез компромиссны таба алмадыгыз һәм шуңа да карамастан сез әни булу теләгеннән ваз кичмәдегез. Юк, минем шул хәтле зур хыял иде ул бала табу. Ул менә дөньяда иң зур хыял иде ул шул хәтле. Минем тик беренчесе укытучы булу иде бит инде хәзер. Укытучы тормышка ашмады инде, ярар. Но әни булу ул менә шул хәтле мин шул хәтле кыз булуын теләдем. Иптәшемә әйттем мин, менә беренче иптәшемә әйтәм, мин кыз телим, бала телим. Ул әйтте, 2 ел торып карыйк әле, бәлки тора алмабыз диде. Нәрсәгә ул баланы ятим? Үзең ятим үскәнсең диде. 2 ел тордык. 2 ел торгач әйтә, юк, инде бала кирәкми миңа ди. Шулай итеп, мин ул сүзне бүтән куптармадым. Мин уже юлларын эзли башладым. Ничек итсәм иттем, юлларын эзләп, аннан соң мин үзем дә уза алмадым. Где-то 7 ел аннан соң клиникага барып, шулай миңа дарулар биреп, шулай итеп как раз мин 3 айда шул лечениене үтеп, мин уже декабрьдә уздым. Сез үзегездән бу ситуацияны җибәргәч, тынычлангач, балага узасыз һәм ирегезгә әйтәсез, ирегез нәрсә ди? Ул былай булды. Без шушы как раз без өйне төзеп бетердек тә, киттек Таиландка. Миңа врач әйтте, шул Таиландта мин узып кайттым бит, инде кайткач мин врачка барам. Врачка килдем, мин кырсаклы дим. Врач әйтә, кая беләсең ди. Дип сизәм. Бу карап куйды инде. Тез алдыңмысың ди, юк мәйтәм. Алла, үтерәсең син ди, Миләүшә ди, әйдә киттек үзига ди, үтерәсең син ди. Сизәм дип әйтә ул ди. Алла ди, алар врачлар шулай бит инде. Ә мин просто менә мин аңлата алмыйм ул хисне инде. Мәйтәм, мин кырсаклы дим ди, всё. Шулай итеп бардык, үзе якырып. Да, әйе ди, 2 атналык уже синең 3 атналыкмы ди, бала бар ди. Нишебез соң ул мин аңа сөйләгән идем, ә мин әйткән идем. Әгәр дә мәйтәм, мин үз алмасам, экоя сатабыз. Экоя сатабыз да, мин әйтәм, иптәшемнән дип әйтәм дип. Алла чайны хатын син ди ул миңа шул вакытны. Сез шул кадәр теләдегез баланы. Әйе, ә мин әйтә, юк, давай башта попробуем ди. Иреңнән ди, оннан корабыз анысын ди. Дигән әлдә хәтеремдә инде ул шул хәтле яхшы гинеколог. Шулай әйтеп, хәзер ночь кутлыйм ди. Нишибез хәзер ди. Әйтәм, иптәшем әйтегән, әйтәм, чакырып кертәм хәзер ди. Ну ярар, давай ди. Шулай дип иптәшем керде дә. Әйтәне, ну что ди, без бала көтәбез ди. Оппак булды ул иптәшем шуннан нәрсә ди инде. Ярар ди, ул тыныч ие, ул бик тыныч хулыклы кеше иде. Шулай итеп, шеп киттек дә шуннан миңа машинада әйтә, аборт ясат диде. Вот, мин юк дигән. Ул бүтән ул сүзне кабатламады. Ну безнең аралар шунда бала тапкач, менә шунда уже суынды инде. Менә шул саклы вакытны, хотя ул мине теге булышты, ярдәм итте, ванналарга керергә теге соңына 9 айда бит инде ул барыбер. А так мин үзем бик җиңел хис иттем үземне, шул хәтлем рәхәт, менә бернинди проблема булмады минем, бик теге кичердем. Единственное, шул беренче малай дип әйттеләр, 3 ай җыладым. Ана кыз дип әйттеләр, аны шатландым. Менә шулай булды ул. Сез кыз көткән идегез. Мин бик кыз көттем. Ой, кыз, әле малай дип әйткәч, улым дип әйтергә дә ничектер менә телем әйләнмидер минем. Аннан үземне күндердем инде, икенче үзидә әйтәләр инде. Кыз урынында ята диләр инде, девочка ваша на месте ди. Мәйтәм, анда малай, нинди кыз мәйтәм. Девочка ди. Мөлдерәп яшьләр ага күземнән. Мәйтәм, девочка. Мин аны менә нигәдер сизенгән, нигәдер улым дип әйтәм. Да бар итә алмыйдыр. Аннан үземне сүгән. Миләүшә, балага уз алмадың 6 ел, 7 ел. Хәзер бала уздың шулай дип үземне сүгә менә шулай күндерә идем. И то мин аны күнмәдем менә шулай. Улым дип әйтә, миңа как-то әллә ничек иде. Шулай түгел кебек. Йе, менә шулай итеп кыз булып куйды бит, Худайның рәхмәте. Ләкин ирегез бу мәгълүматны кабул итәргә теләмәсә дә, абортка бар дисә дә, тугач баланы бик яраткан дип беләм. Әйе, тугач баланы бик яратты, бик яхшы кабул итте. Даже бер күршеләргә күрсәтмәс булды, шул хәтле менә абиригә китте. Яшь ярым, сез аны күрсәтмичә яшәгәнсез. Әйе, яшь ярым, күршеләр керсә дә күрсәтми иде, менә шулай дип тоттай. Саклау, менә күстия, минем кызым. Сездә генә була. Бездә генә була. Шулай, мин инде аңлата идем, алай ярамый, былай ярамый дип, менә шулай. Һәм менә ирегез балага әйбәт мөнәсәбәттә булса да,
Ни өчен аралар суынды икән? Сез шул аборт яса дигән сүзен кабул итә алмадыгызмы? Мин шулай дип- Әллә ул сезнең сүзне тыңламауны кичерә алмадымы? Кем кемгә үпкәләде икән? Ну, мин бит инде каршы таптым. Мин беләсеңме нәрсә, Лилия? Әгәр дә ул миңа менә безәмә тора башлагач та мин бер айда әйттем. Мин бала телим. Әгәр дә шунда ул миңа әйтмәсә, 2 елдан соң табабыз давай дибеме? Мин шул көнне әйтер идем. Бүгеннән үк аерылык. Бергә Тормыйбыз дип. Мин бит алдамадым. Ә ул 2 елдан соң миңа әйтә, без уже бер-беребезгә ялашып беттек. Без тора башладык. И ул миңа әйтә, мин бала теләмим ди. Шуңа күрә минем ачуым да чыкты, конечно. Лучше мин шул вакытны аерылган булыр идем. Сез гадел булдыгыз, сез бер нәрсә яшермәдегез, үзенчә булган инде уйлары. Ул теге мине алдады булып чыкты бит инде. И шуңа күрә безнең мин аны тыңламаган кебек булгандыр инде. Ул безнең аралар шунда Алия тугач та инде суынды инде. Мин Алия белән һәм ул теге балага тапкач болай да гомумән хатын-кыз балага кирип китә. Даже әйбәт торган кешеләрдә. Ә безнең монда тем более безнең теге ара суынган иде уже мин балага узгач та. Бу инде безнең өстәлеп кенә килде. Һәм мөнәсәбәтләр шулай суынып Суынды. барды да, һәм сез бүтән кешене шок каттырып, быел кабат кияүгә чыгып куйдыгыз. Субханалла дип карадым. Ничек курыкмыйча бу адымга килдегез? Чөнки хәзер бит әле кайбер хатын-кыз әйтә инде уртак бала бар ди. Кайбер хатын-кыз әйтә инде яшем бар ди. Ә сезнең очракта артта калган шундый зур тормыш сынаулары да бар име? Ләкин сез куркып тормагансыз. Беләсеңме, Лилия, ничек булдым? Мин үземә сүз әйткәнем бар иде шундый менә. Без бит инде аралар суыны дөресен әйткәндә, без бер өй астында яшәсәк тә безнең күршеләр кебек яшәдек, әйме? Мен шундай үземә әйткән идем инде. Бер менә килеп чыкса бер яхшы кеше. Кияүгә чыгар идем мин, әйбәт итеп тормыш курдым, потому что ни өчен дисәм мин арыган идем. Кайда барсам бер үзем барам. Кайда барсам ялгыз хатын-кыз кебек. Утырып чыгып китәм. Туган көннәрдә бер үзем, туйларда бер үзем. Мин бит инде ирле килеш мин ирсез хатын кебек йөрдем. Вот, шуңа күрә менә шулай дип сүз әйткән бар, но әлбәттә инде кая танышасың инде, тем более мин теге миңа может танышырга якын килергә куркалар бу бит инде кияүдә, кая инде ничек кем таныша минем белән, беркем дә танышмый бит инде. Былтыр мин үземнең компаниямда оештырдым корпоратив, организатор мин идем инде. Вот, шулай итеп, бу апрель айы инде, марттан башлап әзерләндек без монда инде, бу нигә бәйрәмгә инде өстәлләр бүлеп, заданиялар бөтенесенә бүлдем бит инде. И шу диджей кирәк иде инде безгә, мин диджей дә таптым. И беләсеңме менә, ул язмыштыр инде. Иртәгә бәйрәм дигән көндә мин диджейны алыштырам да куям. Ну шулай итеп бәйрәмне бик әйбәт оештырып җибәрдек, әйбәт булды, шул хәтле яхшы булды. И без ул коттеджда Свияжскида калдык, организаторлар, диджейдер анда, ведущийлар инде, наставниклар шулай бергә калдык инде. Бер 6-7-8 кыз инде, бер-ике җегет. Шулай итеп кичлектән утырасым сөйләшеп утырабыз, ничәләр эчәбез инде, шулай танышып киттек Айнур белән. Әле ул мине Миләүшә апа ди бит. Ул сездән 7 яшькә кечерәк. Миләүшә апай, ул минем алды да баскычтан, беләсеңме нәрсә булгандыр дим. Мин бит инде анда икенче этажда иде, шушы өстәлләр. Алар аста утыралар. Анда как раз мунчалар да бар инде. Бу мендәләр дә мине аска төшерә кеше юк. Бу мендәдә инде бер егет әйтә, әйдә мин күтәрә алмыйм аны, икәү бергә Айнурда китәлеме ди. Алды да бу мине күтәреп төште дә китте. Мен шундай аптырап калдым инде. Минем что-то юкнулы. Ул видимо теге иптәшем булмагач шундай теге наз күрү булды микән инде ул. Менә мин аңлата алмыйм аны. Шулай төштек тә хәзер. Ул тыңгына утыра инде шулай каршыда инде. Мин баякта утырам инде. Шуннан соң митем, син нәрсәгә шөгыльләнәсең Айнур дип сорадым инде мин шулай инде. Әле белмим бит инде. Мин дим магазиннарым бар, предприниматель инде ди. Митем шулай икән. Шулай сөйләшеп киттек. Бу мин миңа килеп утырды. Шулай итеп, уртак темалар китте. Менә шулай итеп сөйләшеп киттек инде. Шулай итеп телефоннарны алыштык бит инде. Шулай итеп китте, общение телефоннан бу әлмәттән үзе, хотя беренче иптәшем дә әлмәттән ия. Миңа ул әлмәтләрдән бик везет. Вот шулай итеп танышып китеп сөйләшә башладык. Бу бер күрүдә кабынган хисләр булды дип беләсезме? Менә ул көнне ул бик кабынмады. Менә ул көнне вспышка булды ул чуть-чуть име. Ләкин сезгезне кулда тоттыгыз. Әлбәттә. Сез бит әле ир хатын. Әлбәттә. Шуннан соң, тем более Миләүшә апа дип йөри бит минем артымда. Әйтмәзең, һәр Миләүшә апа дип әйтәм. Юк, һаман Миләүшә апа ди. Уф, мин әйтә алмыйм. Шуннан WhatsApp-тан шулай кем, ул минем турда вообще белми, как блогер буларак та белми. Аралашу китте инде. Аралашу китте, и шул вакытны менә ул Казанга килеп китте. И беләсеңме шул вакытны менә 18 яшьтә бит, 17 яшьтә башына юалтасың бит, менә гашык буласың. Минем шушы вспышка уянды.
Сіз ғашық болдыңыз. Әйе, мен ғашық болдым. Ғашық болдым, шунан мен бір тапқыр Әлмәтке барып қайттым. Ол Қазанға келді шулай. Шулай иттереп без читай апрельдә таныштык бит инде, майда уже шулай очрашып алдык. Без май ахырына әйдә бергә торып карыйк дип шундый карарга килдек. Хикаясында. Әйе. Ул беләсеңме ничек? Мин аңа бөтенсен сөйләдем. Сіз бұл кішінің өзіңізді киген тойдағыз? Әйе, мен аңа бөтенсен сөйләдем. Ул аптырап калды. Ул инде не ожидалды, мен сені шул хәтлем теге яхшы, күп кеше шулай дип әйттеләр аны. Шундый яхшы семья сезнең дип уйладык ди. Нигәдер теге вообще башка да килмәде ди. Әйдәм, мен әзер мисең кызым? Мен Әлмәткә бармыйм дим. Казанга күчәргә әзерме? Әзер ди. Әйтәм, бөтен бизнесларын ташлап әзер ди бу инде. Давай мәйтәм, не пропадем, монда уйлап табырбыз башка бизнес мәйтәм, керек булса магазин ачырбыз мәйтәм, уйлап табырбыз шулай иттереп. Мин уже мәйтәм, мин киттем иптәшем мәйтәм, шул төнгө без как раз 9-дан 10-га хәтле сөйләштек тә, 11-гә хәтле. Мин киреп әйтә алмыйча озак иттем, менә өйгә машина сөйләшеп утырдык инде без машинада. Беләсем 3 сәгать, хәтта менә көчле диләр мине 3 сәгать йөрәк дип иптәшемә ничек киреп әйтергә. Соң бу бит инде сезнең тормышыгыз тулайым үзгәрә дигән сүз хәзер. Мин 12 тула 15 минутта киреп киттем өйгә, төнгө бу. Кирдем дә бүлмәсенә кирдем, ал аерым бүлмәдә яклыйдыр инде, шулай итеп бүлмәгә кирдем, йокламыйдыр. Шул мен как раз утырып тора. Мәйтәм, сиңа сөйләшәсе бар. Шулай мәйтәм, мин аерылам мәйтәм синең белән. Ул, оказывается, әзрәк безнең видеодан, телефоннан сөйләшкәнне Алия әзрәк шыттырган. Айнур дигән сүзне әзрәк белә икән инде. Мин дөресен әйттем, мәйтәм, мин кеше таптым, мәйтәм. Барыбер без бергә түгел мәйтәм. Без просто мәйтәм бер өйдә генә яшибез. Ник без бер-беребезне раздражать итеп яшик мәйтәм. Әйдә аерылыйк. Башта бу резко гына что-то кычкырып атты инде, буламады, нәрсә, сөйлисең нәрсә дип кенә инде. Мәйтәм, бу серьезно. Әйе, мин хәл иттем точно мәйтәм. Мин мәйтәм, бу уйнамыйм, бу сәгать уже 1 булды, 5-нче шулай утырып сөйләштек инде. Төнем бу йокламаган, икенче көнне тордык инде. Карыйм, бу төнем бу йокламаган, переживать итәйин, шуна мин Алияны мәктәпкә озаттым инде. Шулай итеп икенче көнне әйтә, әйдә Алия хакына торып карыйк бергә ди. Мәйтәм, менә син нәрсә дип күрәсең соң тормышны мәйтәм. Менә мин арыдым мәйтәм. Мин сиңа ничә тапкыр әйттем. Мин арыдым ирсез булып йөрим. Мин арыдым бәйрәмнәрдә бердем. Мин арыдым ялгыз, парсыз йөрегән мәйтәм. Ну, мәйтәм, син бит һаман шулай дәвам итәчәксең. Минем әле башым яш, минем әле йөрисем килә, минем парлы булып йөрисем килә. Мин парсыз йөрисем килә. Хатын кыз булып яшисем килә. Әйе, мин все-таки ир назы күрәсем килә. Мин дә бит мәйтәм, кеше дидем мин аңа. Ярар диде инде, шулай итеп. Шул сөйләштек инде, 2 бүлмәле квартира бар иде. Шул иң беренче квартирам ул минем, аңа хәтлем, монерга хәтлем алынган квартира иде ул. Шул квартираны мин мәйтәм, сиңа яздырам. Шунда күчерсең, ул как раз Алияның мәктәбе каршында. Чыктың да сразу. Алия белән мәйтәм, мин айырмыйм, кытыртмыйм да, әлдә андый ни юк, зинһар. Ул аның әтисе, ни в коем случае. Менә шунда күчерсең, менә шунда яшәрсең, аралашып яшәрбез. Шулай мәйтәм, телефоннан дип инде. Шулай итеп әйттем мин аңа. Ләкин сез рәсми никахта булмадыгыз. Әйе, мин рәсми никахта булмадым. Мин чакырмадым. Мин әйттем, әйдә язылышып яздырмады ул. Ул Алия тапкач Алиягә фамилиясын да бирмәде. Алия минем фамилиядә. Алияның әтисе урында поза чырттыра. Вот. Беләсеңме? Ул вакытны тапкач мин әйтәм, аралар суынды дип әйтәм. Хәтта ул кабул итте. Ну, ул нитмәде, прочерк куйдырды бит инде. Мин аңа Лилия, беләсең, миңа шул хәтлем бала кирәк иде. Куйган булганда почерк, куймаганмы, миңа вообще барыбер иде. Вот вообще барыбер иде. Хәзер дә как-то ул миңа нитми. Ул теге менә язылышып дип әйттем, язылышмады. Ул тоже миңа как-то барыбер булды ул. Ну ярар, язылышмады. Ир кирәк иде, ир булды. Бала кирәк иде, балага узга кеше булды. Әйе, язылышмады. Нишләтимсең инде? Вот. Ана бер язылышкан диде, аның әнисе язылыштыртмады. Уңа ничә яшь идесең ул вакытта? Ну, ул миңа чыкканда 45 яше уже. Вот, шулай итеп. Менә шулай. Шуңа күрә мин әйтмәдем, юк. Ярар. Менә шулай итеп бардык инде. Вот шулай итеп. Шуңа күрә мин үпкәләмим, әлдә Алия хәтта ул аны сүзсез күргән иде, юк, аны ул белми дә. Ну, әтисе бар бит инде аның, менә всё. Яңа язу инде булса ни булмады ни балага. Алиягә иң мөһиме ничек әйттегез һәм Алия ничек кабул итте? Алиягә мин иптәшемә әйттем, әйдә икебез утырып бергә аңлатыйк.
бала бунда хәзер уртада жырт, хәзер мин кытыртсам, син кытыртсаң, монда вообще дөрес булмый. Икебез бергә утырып әйттек дидем инде. Хәтта теге Алия Айнур белән сөйләшеп йөргәннәрне уже күргәли иде. Барыбер име? Ул Айнур әзрәк аңа дәшеп тала иде. Алия ни хәл, син дип инде шулай. Әйбәт дип кенә аладыр шулай. Шикатларап килеп тә теге очрашкач бер ниткәшин шулай ниткән инде. И вот шунда бер хәзер киттем мин рекпалатага, квартираны формайтырга. Алия иде, кызым әйтә, минем белән колясканы булышырга кирәк, җыярга әйтәм, барасың, барам әни инде. Шуна машинага утырдык та, моның кәефе юк. Аха, әйтәм. Әйткән бу моны. Бу әйткәне әйтте минем начар яктан әниең менә яшь кияү тапты, әниең мине куып чыгара. Шулай дип хәзер машинаны куйдык та инде, мин рекпалатага сразу кертмәдем. Әйдә кызым утырып сөйләшик әйтәм. Вот менә була шундый хәлләр, мин әйттем инде, олы кешеләр бергә тора алмыйлар әйтәм. Менә әтием белән данный момент шулай булды әйтәм. Вот менә мин инде аңа дәлилләр китерә башладым. Кызым әйтәм, кара, аның ул беләсең акырып та мөлдерәп күз яшьләре ага инде моның. Күз яшьләре. Әйтәм. Аңлаган инде үзе өчен. Әйе, ул инде күргән. Кыз бала буларак. Әйе, ул акырыптан итми, менә мөлдерәп и күңелсез инде. Шуны менә әйтәм, кара, без аның белән кичкенәдән тавышларга барам бит инде. Тавышларга барабыз. Мин бит инде менә алмыйм тавышларга, аста утырам. Теге икенче мужикны сорыйм, бер хатынны сорыйм, алып менегезә баламны шуып кына төшсен әле дип. Мин гел шулай кешедән сорап бирдем. Менә кызым әйтәм, без әйтәм Айнура белән бергә тора башлагач, өчебез велосипедта, без әти ул әгеләйтә иде. Әйдәгез шул баракка барып. Бармый бит. Икәү хаман. Вот, мәйтәм Айнура белән килгәч, мәйтәм, мин самокатта, сез икәү велосипедта, урманнарда йөрибез мәйтәм. Бөтен нигә кайда да булса катокларга барабыз мәйтәм. Таулар шуырбыз мәйтәм. Ватрушкада мәйтәм йөрерсең мәйтәм, шуырсың мәйтәм. Бергәләп ди. Шуннан бу тынычлана башлады инде. Әти кая барады? Әтиң мәйтәм, син мәйтәм бүгенге көндә 2 куянны бер юлы тотасың мәйтәм. Бер-ике мәйтәм Айнур абый белән монда, әтиң мәйтәм синең шушында рядом була мәйтәм. Мәктәп каршында квартирада була. Ул квартираны Алия белмәде әле, если честно. Шулай мәйтәм, шунда квартира бар мәйтәм, шунда ул булачак дим. Мәктәптән соң әтиң янына кересең дим. Шуннан әйтә, авыланда ди, аш үлсә. Балакаем. Син миңа дип пироглар бирәсең мисың дип бирәм мәйтәм, акча бирәм мәйтәм, алып керсең. Идәннәрен җуырсың мәйтәм, син булышырсың мәйтәм. Син бит аның кызы мәйтәм. Шуннан бу тынычланды инде, әкрен-әкрен генә җайлап кына. Шуңа күрә мәйтәм, әтиең начар түгел мәйтәм. Була шул хәлләр мәйтәм, монда шундый ситуация. Шуннан ситуацияның икенче ягын күрсәтергә. Әйе. Шуннан кайтып иптәшем әйттем, нишләп син шулай дип әйттең? Мәйтәм, давай тогда кытырт син хәзер мәйтәм, мин кытыртам. Мин дә бары җиңеп чыгам, мин әни вышырак, но мин алай теләгем юк мәйтәм. Мин сине дә, мине дә уважать итсен. Ул мәйтәм, бала жертва бүгенге көндә безнең арада мәйтәм. Алай ярамый. Шуннан ул аңлап алды. Ул ужаным белән утырып сөйләшкән. Миңа икенче көн Алия әйтә. Әтием миңа тоже әйтте, бөтенесе яхшы була дип әйтте. Все нормально дип әйтте дип. Инде Алия әйтте инде. Кабул итте нормально. Позицияны кабул итте. Әйе, менә шулай. Хәзер мөнәсәбәтләре ничек? Әйбәт, аралашалар. Мин аларга вачы кысылмыйм, әйтәм, телефоннан алар көндә сөйләшәләр. Шул ул шылтырата, әнием бүген безнең килеп алма мине. Мин әтием янына керәм. Мине шул бүген әтинең туган көне, миңа әзрәк акча бирәләр, торт алам. Әйтәм, ярар. Шулай итеп инде бирдем дә, ул кереп шул катлап чыккан инде. Вот. Шулай итеп, мәктәптән соң периодически кереп көндә йөрим инде, айга 1-2 тапкыр керә, ахырсы инде шулай. А телефоннан сөйләшләр көндә дип аңлыйм инде. Шуңа күрә гел нителәр, общениедалар бергә. Айнур белән Алияның мөнәсәбәтләре ничек? Алия белән Айнурның мөнәсәбәтләре Аллага шөкер. Ул теге Айнур яшь буларак булгач ул аны какой-то степени теге абыйсы кебек тә кабул итә ахырсы ул. Ул бездә хәзер теге бик бурный жизнь теге татарча ничек була инде ул. Шул хәтлем. Шуклыкмы? Әйе. Алар инде теге куалаш та уйныйлар, алар сугышып та алырга мөмкиннәр. Алар Алия ул безнең элек шундый теге бик мөлаем, нежный девочка булса, хәзер карыйм ул теге Айнур артыннан немножко шубутныйга әйләнеп бара ул уже. Икенче төрле булып, икенче ягы ачылып бара аның хәзер Алияның инде. Вот. Әйтәм ич безнең теге Айнур белән дә хәзер тормыш шундый
ул бик бер генә темпта бармый элекке кебек ул. Талашабыз да, дуслашабыз да, безнең хәзер настоящий тормыш бара, такой темп безнең шушындый Сез дигән. көткән тормыш. Әйе, мин көткән тормыш. Теге тормышта битарафлык сезне үтерә идеме? Әйе, менә миңа кирәк, миңа барысы һаман кирәк бит инде. Әйтәсең иде анда ноль внимание ди инде. Айнурга да хәзер җиңел дип әйтә алмыйм. Айнурга мин бит шундый хатын дигән. Башыма бүген суқты, бүген эшлим мин ул эшне. Минем кыз подружкам әйтә инде, ул не инде урыс дип әйтик, марша дип әйтик мин диме. Ул әйтә инде, как с тобой живут, с тобой, наверное, как в пороховой бочке жить. Я не смогла бы, с тобой, наверное, как в пороховой бочке живут инде. Реально теге Айнур өлгереп бара ул теге минем арттан теге әйтәм, менә шулай итәргә кирәк, булай итәргә кирәк. Менә мин инде һаман планнарны нитәм мине. Ярар, Айнур менә ул минем мнение решениене кабул итә, кайдадыр теге нитмәсә инде әйдә булай иттек, менә ул хит минем белән компромисска керә, теге менә безнең белән утырып уртак, әйдә утырып сөйләшик. Әлбәттә безнең була 16 ел мин торган, ул аерылган инде, аның беренче семьясы 5 ел берүзе турып өйрәнгәндә. Безнең теге бар инде ул ниләр утырып, әйдә ул әйтә, әйдә утырып сөйләшик ди ул. Аны менә шул ягын яртам. Әйдә әйт, ничек итәбез, менә бу ситуация ничек чыгабыз, давай. Ул менә шулай дигел. Без утырып аңлашабыз шул ситуация ничек чыгырга. Менә безнең шулай. Бу ситуация бүтән кайтмаска. Безнең менә шулай бара бүгенге көндә. Бу сез теләгән ситуация. Әйе. Әйе, мин теләгән ситуация, әйтәм иштеге, миңа шундый бурный жизнь ошый, белмим инде, шундый бурный тормыш ошый миңа. Менә сез беренче баланы бик теләп алганыгызны сөйләдегез, теләп кабул иткәнегезне, узак барганыгызны бу адымга гәрчә ирегез каршы булса да. Хәзер менә инде яңа тормыш башладыгыз, яңа кеше белән. Тагын әни булу теләге бармы? Әлбәттә бар инде ул. Әгәр дә узсам инде, мин алып кайтам. Конечно, минем инде яшем дә бар. Айнур да әйтте, мин Айнурга да бу сорауны бирдем. Инде Айнурның тоже беренче никахыннан бар 2 бала, малай кыз. Монда бит минем кызым бар. Ул да әйтә, әгәр дә узсаң, алып кайтабыз. Бернинди аборт ясатмыйбыз. Шуңа күрә Ходай Тәгалә бирсә, бу җимешне әйтәм, Алла бирсә булыр. Сез Айнурны бәлки менә шул тагын бер тапкыр әни буларак реализацияләнү өчен дә сайлагансыздыр. Юкмы, алай уйламыйсызмы? Юк, алай дип уйлам. Менә шул вспышка беренче мәхәббәт кебек менә. Минем ул беренче мәхәббәт булган иде авылда, и ул икенче мәхәббәт шушында. Сирегезне яратмыйча кияүгә чыктыңыз беләсезме? Юк. Терәк кирәк иде ул чакта. Әйе, менә мин уйлаган идем теге булсын теге шундый. Ходай Тәгалә мин әйтәдер, конечно, авылда торганда мин әйтә идем. Минем менә яшь чакта әбиләр әйтә торганнар, яшь чакта нәрсә теләсәң, шул кабул була дип. Мин әйтә идем. Эчмәсен, тартмасын, гүләт итмәсен. Башкасына түзәм диде. Ул беренче Ходай Тәгалә шундый мужикны бирде миңа. Эчмәде, тартмады, гүләт итмәде ул. Ләкин сез дә яратмадыгыз, һәм сезне дә яратмады. Әйе, әгәр дә мәйтәм бүгенге көнем булса, әйтәзәр идем, мәйтәм теге кабулларны. Белмәдем шул вакытны мәйтәм. Вот. Әйе, менә шулай. Юк, яратып тормадым. Сез бүген социаль челтәрдә бик ачып салып сөйлисез барысында, бик ачык, сез курыкмыйсызмы? Юк. Гәрчә сез бит һәр вакытта андый булмагансыз. Менә сезнең белән әле гримеркада аралашканда сез сөйләгәнең беренче тапкыр интервьюга мине 2 ел кыдаладылар дип. Әйе. Аны мин уйлый башлам теге мотивация ягыннан да. Может, мин бер кешегә хотя бы булышсам да, ул бит минем өчен плюс. Шулай итеп, менә шуннан соң инвалидлар конкурсы бар иде, Җимшушин Татарстан, мин шунда катнаштым. Инвалидлар арасында һәм шул көнне сәхнәдә мин сүз бирдем. Хәзер мәйтәм шушындый конкурста таза саулар арасында катнашам дип, мин Нечкәбилдә катнаштым. Нечкәбилдә тоже җиңеп чыктым мин. Әйе, вот Нечкәбилдә. И вот шуннан соң китте инде ул. Социаль челтәрләр нигә китте бит инде. И шуннан мин күрсәтә башладым. Ничек яшәүегезне? Әйе, тормышымны. Вот. Һәм менә тагын бер мөһим момент, мин сокланган момент, Алия сезнең белән бик җылы, бик әйбәт мөнәсәбәттә, бик күп менә шундый блогларда укыган бар. Әниләр кай вакытта әле сау сәламәт әнидән дә бала уялып куярга мөмкин име? Ләкин сездә менә андый момент юк. Алия киресенчә гел терәк булырга тырыша кебек күрәм име? Һәм сез үзегез дә шулай дип әйтәсез. Ничек уйлыйсыз, бу дөрес тәрбия идеме? Баштан ук шулай итеп сезнең дөрес бирүегез идеме? Әллә ниндер теге Аллаһ Тәгаләдән сезгә шундый үзегезне аңлый торган ярар ирегездән булмады инде, әйдә баласы шундый булсын диюе булды микән? Аякларда күрмәгәч, Алия сезне менә шулай ничек бар шулай кабул итүе булды микән? Ничек уйлыйсыз үзегез?
Ул, конечно, минем Алия белән кырсаклы булган даук, ул мин аны башыма нитеп куйдым инде, теге уйлыйдым, әйтәм, ялыр инде бу коляскада, әйтәм, мәктәпләрдә родительский собранияларга баргач, әйтәм, садикта ялыр инде дип гел менә уйлый торган идем инде. Ул минем бик зур проблема минем өчен иде, шул вакытны инде. Әмма ләкин ул менә даже иптәш кызым әйтә торган, ул әле аякта йөреп әз генә аксаса да, сизелмидән аксаганы, минем кызым ояла дип әйтә торган сүзләр ишетә идем бит инде. Ой, мәйтәм, минеке дә шулай булыр инде дип бик каты борчыла идем, конечно. Ләкин Алия киресенчә Алия, ул инде әнием, син минең иң матуры дөньяда дип, ул мине килеп кочаклый. Ул шул катлым нежный инде ул. Әйдә икәү бергә. Менә аны кая барсак та икәү. Кая барсак та, менә магазиннарга барсаң, балалар бит инде эзләп йөриләр әниләреме, а ул наоборот мине күз алдынан югып. Әни менә монда күз алдына тор, мин әйбер генә карыйм әле. Менә аның каршысына торырга тиеш. Ул киресенчә подружкаларын түгел, мине менән итә ул. Әйдә икәү, урамга чыксак та, безнең белән 56-7 яшькә хәтле урамда аның белән йөрдем. Шунда ул алар капкада безнең бит инде үзебезнең йорт. Анда чыгып утырабыз күршеләр белән, сөйләшеп, ул анда уйнап йөри, шулай инде менә кичкенәдән шулай бергә булды. Конкурсларда йөрдек бит инде. Мин аны нинди генә конкурсларга бармадык, Болгария, Грузияларда җиңеп кайттык. Маленький принц Татарстанда булды. Без аны менә вокал, бию бөтен җирләргә йөрттем. Бәлки шушыдыр аның, менә ул гел минем белән бит инде, гел поездларга утырып китәбез, самолетларда очабыз, икәү бит инде, бөтен җирдә икәү идән җыябыз, икәү ашарга пешерәбез. Шулай дип гел менә дус кызлар кебек инде без аның белән. Мин аны шул дип аңлыйм. Әгәр дә мин аны сразу теге няняга биреп, акчам бар иде, мин аны могла бы няняга биреп, юк, мин үзем белән булсын, минем белән рядом булсын, менә гел минем белән булсын дип тәрбияләдем инде. Әлдә шулай. Вот әлдә ул, например, бер кая барса, әйдә ним икәү барыйк әле. Ул ала да җитәкле дә, мин йөгереп бара инде шулай. Вот, или бер кая барып җитсәк, пантус менә алмый торсам, инде или баскычлар булса, әнем, не переживай. Хәзер берәр мужик чыга да сорыйбыз, яме? Не переживай ди ул. Ул инде алдан уйлап куян дип моментларны бала булса да. Әйе, ул белә, ул уже белә. Так, ул уже карый, Әни монда менә алмыйсың хәзер. Хәзер решим. Хәзер. Әйдә мин сине төртеп карыйм, аның көче бар, аның куллары көчле. Реально ул теге мине төртеп ниткән микән, теге коляскада авыр бит инде ул. Машинага утырсам, ул колясканы күтәреп ата, кичкенәдән. Уже җыя белә ул коляскаларын, такси белән барсак та, коляскаларны җыеп, таксиска тыгып бирә ул таксиста. Ой, девочка, не надо, я сама подниму дип менә шулай. Менә шул дип уйлыйм. Бүгенге көндә дә шулай булсын. Амин, менә аңа 11 яшь тулды. Аллага шөкер, бүгенге көндә дә ул әнием дип кенә тора инде. Терәк булып тора сезгә. Бик терәк, бик. Шул хәтлем. Менә сез хәзер бүген тфу искиткеч матур бүген. Бик яхшы физик формада, үзегезнең ничек тә булса формада тотасызмы? Тотам. Мин коммуналкага күчкәч, мин 25 кило тазарган идем. Аннан соң мин где-то 3-4 ел подряд ыргыттым. Потому что барыбер утыргач ул сидячий образ жизни дип әйтегәндә, барыбер вес җыела. Мин хотя физик, мин көннең буе өйдә булсам да, мин идәнендә җуам, ашарга пешерәм. Шуңа күрә минем теге бик уборщицаларым юк, җыештыручы, потому что мине үземә физкультура кирәк. Вот, 6-дан соң ашамаска тырышам, мин үземне тотарга тырышам. Бассейннарга йөрибез. Менә фитнесларга барганда, барганда, менә фитнесларны подключать надо әле дип уйлап утырам бүген тоже. Бераз вот тотарга тырышам. Сез уйлыйсыз бу хакта? Әлбәттә. Менә бизнеска килү ничек булды? Сезнең конда бармы? Кемдер шөгыльләнгәнме? Авылдан килеп, әллә бу шундый теге тормышның сынавын ничек тә чыгарга ки, ничарадан бишара өйрәнгән әйберме? Сезнең менә бизнес-вумен буларак, русчалатып әйтсәк, жилкыгыз да көчле бит. Сезнең бер бизнесны ачасыз, икенчесен ябасыз, курыкмыйсыз сез. Әле өйләр арендага бирәсез, әле матурлык салоны турында хыялланасыз. Шуның хәтлек бай сезнең тормышыгыз бүген, Аллага шөкер. Ул инде безнең нәселдә бар инде предпринимательләр, менә минем яшьтәгеләр инде, туганнарыбыз инде. Бу минем исә миндә каян килгән дип сорау бирсәк, ул шул әпәттәки кичкенәдән килгәндер инде шул акчасызлыктан. Һаман минем менә берни курку дигән әйберем бар. Мин бернәрсәдән дә курыкмыйм. Ходай Тәгаләдән куркам да, алдагы көндә коммуналкада акчасыз яшәп интеккән вакытларым бик авыр минем. Эпигә булмаган вакытта акча менә бер ай эписез яшәгән чакларым булды минем. Менә шундый вакытка кире кайтмаган мин куркам. Шуңа күрә минем миләрем һаман уйлый. Кайда, ничек, ул теге акча да кирәк түгел ул, менә акчасы бар бит инде монда әллә ничә төрле бизнес бит инде. Тик кенә утырсам башыма әллә инде уйлар керә.
Менә хаман или хаман кухняга кирип ашыйсың бит инде ул менә ул бит инде движение булырга тиеш. И шуңа күрә мин дә хаман уйлый, менә каяда булса барып эшләп кайту, нәрсәдә булса эшләү, ул минем өчен минем үземнең халәтемне, үземне теге статуста тотырга. Во-первых, кайдар барып кайттым, эшләп кайттым, киендем, бизәндем, өйдә бит инде чәчен тарамыйсың, һаман шул футболкада йөрисең. Ә монда уже йөреп кайтасың кеше арасында, күрнәсең. Әлбәттә, государство теге эшләгәнем юк инде, хөкүмәткә эшләгәнем юк, һаман үземнең теге бизнеслар булгач, һаман шул үземнең бизнесларны алып барабыз инде. Хәзер бер Гайнур белән алып барабыз инде. Ул шул жилка дип әйтик инде, шул тумыштан килә дип уйлыйм инде мин. Әнә шул авылдан, менә тормыштан дип уйлыйм мин. Сатып нәрсәдер, акча эшләргә тырышудан, кичкенә чактан калган. Потому что авылда акчасызлык булгач, һаман шул башымда шул, хотя теге җитәрлек тә миңа менә язалар, нәрсәгә ул сиңа, нәрсәгә. Мин диванда бит тик утыра алмыйм хәзер. Вот, бер вакытта шуңа күрә әйтәм, миңа бик кызыгын йөрү шулай. Нәрсәгә ул дип язучылар инде ул я үзе кулыннан эш килмәсә, я әзрәк көнчелек булган очракта туадыр инде. Әмма сезнең ничектер тормышка үпкәгез юк сыман. Менә абый белән дә сутлашып алгансыз, әйме? Әни дә ничектер бер караганда кыз бала бит инде нәкъ менә әни белән калырга тиеш кебек, әйме? Сезнең белән калмаган дип әйтим инде. Әби дә сез Казанда вакытта китеп барган, әйме? Тормыштан гәрчә әби иң зур терәк булган кеше дип аңладым инде мин. Сезнең тормыш юлында менә үземә кул салам дип уйлаган чакта да әбигә мәйтне кайтарырлар, улар ничек яшерер дигән уйлар тотып калган бит инде мин башында сезне. Үпкә юк бугай бер кемгә дә. Юк. Ничек җиңдегез сез аны? Үпкә менә ул менә шул үпкә тоту ул минем фикеремчә ул тумыштан килә. Менә минем әбинең характеры нәкъ минеке. Мин аны теге воспитать иткән, аны биреп булмый. Бары үпкә тоткан кеше бары тотачак ул. Шулай бит. Әби безнең шундый иде. Шунда ук акырышып бетәдер, шунда ук кире кайта иде. Мин дә шундый. Мин кызу, мин бик каты кызу, мин шунда ук әйтеп атам, мин шунда ук кире кайтам. Берсенә дә үпкә тотмыйм, абыйга да үпкә тотмыйм. Менә шул үпкә тотсаң, ул бөтен дөньяга үпкә тотырга кирәк. Больниста ятканда бер кем янымда калмады. Барыбер теге күзгә салып куйдым инде кемнең кем икәнен. Но мин берсенә дә үпкә тотмыйм. И, во-первых, теге миңа никто не обязан дигән кебек инде, барыбер. Шуңа күрә юк, әнигә дә, абыйга да, әтигә дә, берсенә дә. Әле мин аларга рәхмәтлемен. Шундый катгый тормышта алар мине тоттылар, алар катгый тормышта шулай минем үф дип торсалар, мин һаман шулар белән яшәп яткан булар идем. Мин бер нәрсә эшләмәсем. Алар мине до такой степени шул хәтле жесткие условия куйдылар, минем шыдарым әлем калмады. Шуңа күрә мин судка бирдем. Менә мин рәхмәтлемен. Кар ситуациягә дә тормышыбызда булган. Әлбәттә. Менә даже әйтәләр, Миләүшә, син менә кире кайттың, менә кире яшәңә кайттың, ди, тормышны үзгәртер идеңме димәде. Үзгәртмәс идем. Шулай ук калдырыр идем. Потому что миңа хәзер ул халәтем, миңа коляскада халәтем, хәзер халәтем бик ошый миңа. Бик ошый. Мин күрсәтә белдем үземне. Минем кайда да барса сүзем үтә. Мин уже коляскада яшәргә ирәндем. Минем коляска бүгенге көндә горурлыгым. Берәрсе караса әйтә инде, бу жүләр хатын диләрдер. Реально ул минем коляска, минем бүгенге көндә опора, ул мин шуның белән уже тормыш корырга ирәндем. Менә бүген Алиягә нинди дә булса киңәшләр бирәсезме? Шундый зур сынауларны үзегез үткән кеше буларак, ниндидер өлгеләр куясызмы? Менә кызым булайрак бул, тегеләйрәк бул, бармы ниндидер үгет насихат бирү? Аңлатам, Алиягә, әйтәм, ул минем эшләп үсә тоже минем бүгенге көндә, анда кызым, минем әбим әйтә торган иде, эшләү минең өчен булса, өйрәнү үзең өчен. Мин кызымны эшләтеп үстерәм. Ул бик молодец, ул утын ташый, анда мынча безнең бөтен мынча, ул миңа сулар ташырга булыша, бөтенесен эшли. Мин аңа аңлатам. Кызым, эшләп үс, бөтенесен белеп үс. Һәр вакытта якын кешеләрең якында булганда да кешегә алдашырга ярамый. Менә миңа әйтәм, кызым, бер вакытта миңа алдама. Мин барыбер нитәчәкмен. Бер вакытта бер кешегә дә алдамам әйтәм. Вот, аңлатам мин аңа. Тормышта төрле хәлләр булганын. Ул авырлыклар бар дип бик белеп бетерми шул. Ул уйлый, бөтен кешеләр безнең кебек яши. Менә бөтен кешедә дә акча җитәрлек дип уйлый ул. Ул күбәйбен хәзер мин инде тегән әйтәм, кызым әйтәм, шуны алдың, моны уже алмыйсың. Мин аны бик ышындырырга да тырышмыйм. Потому что мин аңа ышындырсам, ничек ул дальше барачак инде. Шуңа күрә мин аны теге тотырга тырышам инде.
Вот. Но ул бар кеше дә шулай яши дип уйлый. Бар кешенең дә бөтенесе рәхәт тормыш дип шулайрак уйлый ул. Минең аңлатам, әйтәм кызым, төрле кешеләр бар. Кем интернетларда инада килеп чыга. Менә шундый авыр яшәгән кешеләр бар. Әйтәм, математикадан эшле чыгарга тора, кызым, әйтәм, төзәтергә кирәк. Менә әни әйтәле, син мәктәптә гел ударница булдың что ли диде. Әйтәм, әйе кызым, гел ударница булдым 11 класска хәтлем әйтә. Ну барыбер алгансыңдыр инде икелеләр диде. Ну әйтәм, мин ширеккә чыкмый торган ия, әйтәм, мин яхшы укыдым әйтәм, димендә. Менә бу юлы чыкса бер генә эшле, нәрсә дип әйтерсең икән мине ди, кылымны тартып карый минем. Мәйдәм кызым, ике кулыңа бер эш, укы мәйтәм. Әле ничек инде мин бит булышам сиңа дип мәйтәм, элекке авылда кебек эшләр монда юк, хәзер мәйтәм ул чепуха. Мәйтәм, укы, дүртлеңне чыгар. Ул беләсезме, ул миннән курка. Мин усал әни. Ну, шул яктан да минеңа подружка да. Ул мин бер каравымнан да нитә ул. Карашымнан да ул нитә, бер генә карап куям, ул аңлый. Мин усал әни үзем. Шуңа күрә ул барыбер теге ширеккә ул дүртлене ясап куячак беләм. Шулай икән. Беләм, потому что ул ясаячак аны. Ул барыбер теге минем сүздән бик чыгарга кирәкми дигәнне аңлап бетерә ул. Сезнең менә күп хатын кыз бит инде менә яшьрәк кешегә кияүгә чыккач ниндер көнчелек хисләре, шундый ышанчсызрак моментлар була. Сездә андый юк бугай? Юк, мин теге миңа әйтәләр инде, менә яздылар инде. Бу малайыгыз, теге мине тертергә инде, мин анда уже теге өйрәнгән инде, мин уйлап та бермим. Анда вакытларга искиткән чаклар узган инде. Узган вообще да уйламыйм. Яздылар инде, малайың, бу малайың что ли синең дип тә язалар инде. Юк. Исегез китмей. Һәм гомумән исегез китсә, сез бәлки ул блогерлык эшен алып та бара алмассыз. Юк. Һәр язганга алай исегез китеп, мендәргә капланып, илап ятсагыз. Конечно. И менә ул блогерлык шундай бер дә, минем әни әйтә инде, әни Айнурның әнисе инде. Ул әйтә, теге урамдагы тормыш ди. Урамдагы тормыш. Менә блогерлык да булган. Күз алдында бит инде ул теге. Самом деле ул шулай. Мин аудиториям алдында минем бер нием юк. Мин открыта. Минем менә шул хәтлем эчемдә мине әйтәләр инде, менә нәрсәдер кеше саклый бит инде иштә, минем юк ул. Минем менә нәрсәгә бөтенесен чыгарам да салам Инстаграмга. Инде бар шундый. Нинди бар шундый, менә валлаһи, менә яшермим, бер әйберендә яшермим. Бүген көндә нәрсә турында хыялланасыз? Бүген көндә менә шулай бәхетле тормыш, менә шулай барлы булып яшәү, кадәр барлы булып кайту. Минем менә әле тормышым әле минем башланып кына килә. Әле яңа тормышым. Шуңа күрә шундый тигезлектә яшәп, бердәм булып, менә Алияны исән сау үстереп, бәлки тагын әни булырга языр Ходаем да. Пока шундый хыял, менә мин сезгә әйткәнем инде, шушы салонны ачып җибәреп, Алла берсә, бик зур хыялым инде минем. Менә шулай бәхетле тормыш дәвам итсен иде. Авыртмый гына. Хәзер менә камилләште, тулланды дип әйтә аласызмы инде сез үзегезнең тормышыгызны? Әлбәттә әйтә алам, аның бар теге мин идеальны дип әйтмим. Безнең тормыш менә түп түгәрәк дип әйтмим. Әйтәм бит теге безнең ниләр бар. Ну, без аны ул китекләрне ямап җайлап барабыз. Шуңа күрә тулыланды, менә Аллага шөкер, менә ул тулыланып бара. Әле ул барыбер килеп чыгар. Ярты ел гына, менә 1 ел була инде дә, күпме качан узакламый, ярты ел булды. Ул барыбер ямап, менә шулай иттереп барачакбыз, Алла берсә. Менә шундый бер төрлелектә бәлки хәзер бит инде бездә бик күп хатын кызлар ниндер курку микән менә бала хакы. Чынлыкта инде бала хакында түгел алай, мен куркудыр күбрәк, шундый юнәлештә яши икән, нәрсәдән башладыгыз сез? Беләсеңме нәрсә? Менә ул бала хакы дип дөрес түгел ул. Без аны бала хакы дип әйтәбез, име бала хакы. Без ул менә бу үзебезнең җаваплылыкны балага күчерәбез. Ул вообще дөрес әйбер түгел. Шуңа күрә мин әйтер идем, бала хак менә шулай күп хатыннар шулай бик күп хатлар килде Лилия. Оказывается, минем мнением, менә 80% хатын кыз шулай яши икән. Мин шаккаттым. Мин уйладым, мин генә шулайдыр дип. Мин генә бәхетсез. Әйе. Алар теге чыгармаска куштылар. Мин чыгармадым. Кайберләрен чыгардым теге кисеп кенә инде. Бик күпләр икән. Мин әйтер идем, ну, әлбәттә ул, конечно, анда күпсенең минусы нәрсә бар? Квартир ипотекада, акча мәсьәләсе, менә шундый әйберләр күп икән инде. Мин әйтер идем, бала хакына балага ответственность төшереп, ул алай яшәргә кирәкме икән? Кирәк түгел. Менә хәзерге башым булса, миңа даже алданрак аерылырга кирәк булган дип уйлыйм мин. Менә 2 елдан соң бала тапмыйбыз дигәннән соң. Әйе.
Әйе. Сез бит инде бер аңлагансыз ул кешенең сезнең. Әйе. Айларга кирәк булган. Кирәкми түзеп яшәргә. Менә мин 10 ел гомремне уздырдым дигән. Яра уздырдым, мин анда эшләдем. Мин үземә теге шөгыль таптым. Алияне йөрттем, анда минем бизнесларым. Мин үземә шөгыль тап, мин бурында тик утыртышын түгел, мин җылап утырмадым мин ансы. Ну, барыбер мәхәббәтсез яшәү авыр. Мин әйтер идем, мәхәббәтсез яшәргә кирәкми. Лучше аерылырга кирәк. Мин шулай дип уйлыйм. Бу минем фикер. Бик зур рәхмәт Миләүшә бүгенге әңгәмәгез өчен. Шулай курыкмыйча ачылып, ничек бар шулай барысын да сөйләп биргәнегез өчен, тормыштагы үзгәрешләрегез белән бүлешкәнегез өчен, менә шул кыйммәтләрдән үзегез әйткән моментлардан Аллаһ Тәгалә аермасын сезне. Исән-имин булыгыз. Уйлаган, планлаштырган эшләрегез әле эшләнеп, җиренә җитеп, сезне тагын да куандырып торсын. Рәхмәт Лилия чакырганың өчен, бик зур рәхмәт, бик шундый кызыклы әңгәмә булды. Теге чакыргач башта инде нитеп калдым. Һаман теге бер балык башы булырмы дигәнем, бүген менә әзрәк икенче темагарак кирип киттек. Бүгенге тапшыруыбыз миңа тоже бик ошады и тамашачыга тоже бик ошар дип уйлыйм. Рәхмәт бик зур Миләүшә. Рәхмәт. Бүген бездә кунакта Ут ханым, бик сөйкемле ханым, бик булдыклы, бик матур ханым Миләүшә Зарипова булды. Блогер, бәхетле әни һәм бизнесвумен. Ә киләсе атнаның кунагын без нәкъ менә бер атнадан белербез, аның белән аралашырбыз, бергәләп еларбыз, көләрбез. Ә мин исә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.